Бер күрүдә гашыйк булуның ни икәнен Йолдыз бик иртә аңлады. Ул чагында аңа күп булса 8 яшьләр булгандыр. Ә Марсель инде мыек чыгарган, 8 класс тәмамлап, техникумда укып йөрүче егет иде. Үзе тумышы белән Аккүлдән булса да, әти-әниләре яңа төзелә башлаган КамАЗга чыгып китү сәбәпле Чаллыда үсте. Әллә ни матурлыгы да юк иде Марсельнең. Ләкин кызлар аның тирәсендә балга җыелган чебен кебек мәш килделәр. Җәйләрен Аккүлгә кайткач та авыл кызларыннан отбой булмады аңа. Матур итеп көлә белә иде егет. Елмайганда зур зәңгәр күзләре кысылып китә, бит очында чокырлар чыга, башын артка чөеп җибәрә. Бик кызык булмаган мәзәк сөйләсә дә, аңа карап башкалар да көлә башлый. Билгесез тарту көче булган ирексездән үзенә ярдә алучылар турында шармга иядиләр. Марсель нәкъ шундыйлардан булды. 16 яше тулар-тулмас ничә кызны гашыйк итеп, ничәсен елаткандыр, кем санаган. Йолдыз хыялый һәм үз дөньясындарак яши торган бала булды. Фикерләве, дөньяны аңлавы да олыларчарак, шуңа күрә үз яшьтәшләре белән аңа күңелсез иде. Кызый кичкенәдән урманда, болында бер ялгыз йөрергә яратты. Иң җиләкле җирне ул тапты. Иң күп чикләвек үскән иң күлекне ул күрде. Абыйлары Йолдыздан: "Хыялый булса да йортка файда артыннан йөри ул. Аның белән урманга барсаң, чиләгең тулы кайта", дип яратып көләләр иде. Авылда яшьләрнең очрашу урыны бер бит инде клуб. Хинд киносы карарга әнисе белән клубка чыкты Йолдыз. Фойеда гадәтенчә егет-кызлар кайнаша. Кино башланганчы кайсы симәнкә чиртә, кайсы домино суга, Йолдыз кинога йөрергә бик ярата. Бигрәк тә хинд кинолары, андагы җырлар ошый аңа. Ничек җиңел, рәхәт тавыш белән җырлый алар. Сүзен аңламыйсың, көен аңлыйсың. Йөрәккә үтеп кереп, әллә ни эшләтә алар. Әнисе белән исәнләшкән Марсельне күреп Йолдыз аның исемен белеште. Нинди зур, матур кеше булды аның беренче уе. Бу бит минем уемда яши торган, миңа киңәшләр бирә торган, малайлар кыерсытканда яклый, елаганда жәлли торган кеше булды икенче уе. Марсель үзеннән күзен алмый карап торган кәтүк кебек кап-кара чәчле, ак күлмәкле кызның башыннан сыйпады. "Нинди зур булгансың, Йолдыз. Без күчеп киткәндә әле бишектә генә идең", диде. Тораташтай каткан кызның күзләренә карап елмайды. "Син үскәч бик матур кыз булырсың", дип тә өстәде. Киноны карады да, карамады да Йолдыз. Әнисе аның кыбырсып, боргаланып утыруын яратмыйча өйләренә озатып куйды. Өйгә кермәде ул. Клуб буенда өелгән бүрәнәләр артына кереп посты. Моннан клуб ишек алды бик яхшы күренә. Ул Марсельнең чыкканын көтте. Шул зур, матур кешене нигәндер тагын бер күрәсе. Бер генә түгел, 2, 3, юк, гел күреп торасы килде аның. Күрәсе генә дә түгел. Аны тыңласы, күлдерәсе, аңа җырлар җырлыйсы, шигырьләр сөйлисе, аннан тагын "Син бик матур" дигән сүзләр ишетәсе килде. Нигә шулай икәнен аңламады. Йолдызга әле кичә генә 8 яшь тулган иде. Ул кичтән соң кыз бигрәк кыргыйланды. Я каядыр китеп югалып йөри, әле бүлмәсенә бикләнеп утыра, беркем белән сөйләшми, дәшмәс борын елый башлый. Мәктәбендә дә укытучысы кызның игътибарсыз булуына зарланды. Әнисе Йолдызны хәтта врачларга күрсәтте. Тик алар бик тырышсалар да, тупырдап торган кызда бер чирдә таба алмадылар. Беркем белмәде. Барысына да Марсельгә булган мәхәббәте гаепле иде. Йолдыз 5нче сыйныфта укыганда күрше авылга Әфганстаннан бер егетне алып кайтып җирләделәр. Соңгы вакытта олылардан да, телевизордан да ишетеп белә иде кыз. Сугыш икән анда. Күрше авыл егете өчен бөтен Аккүл халкы зар елады. Япь-яшь килеш бит, ата-анага күпме хәсрәт, дип офтанды Йолдызның әнисе. Озакламый Марсельнең дә армияга китеп, шул тау-ташлы илгә эләгүен әйттеләр. Кызчыкның болай да Марсель дип типкән йөрәге шул кадәр ярсыды, урыныннан купты. Илдә барган сәясәтне аңламаса да, сугыш башлаган әдәмнәрне, аның сөйгәнен шул сугышка җибәргән хәрбиләрне, үзенең туктаусыз янган йөрәген сүкте дә сүкте.
Ләкин беркемгә дә кайгысын белдертмәде. Ул сугышка киткәнче мин чирләсәм иде, я бер туктаусыз яңгыр яусын иде, яки гел икеле куйсыннар иде, я әни бер яңа күлмәкте алмасын иде, риза булыр идем. Бер зарланмас идем, дип уйлады Йолдыз. Ул хәтта Марселнең башка кызлар белән йөрүенә дә, теге беренче кичне бүрәнә артына качып карап торгандагы кебек, егетнең Җәмилә белән шут-шут үбешүенә дә риза булыр иде. Тик исән генә булсын, тик исән генә булсын. Әле бит ул аны җәйләрен яшьләр су коенган урында, клуб буенда, чишмәдән Марсел әбисенә су ташыганда күрә иде. Ә хәзер юк. Бер дә, бөтенләй дә. 2 ел ярым күрмәячәк. Көз, кыш, яз түзә иде әле. Җәен күрәсен белә иде. Җәй буе Марселне әледән-әле күреп торуы кыш буена җитә иде. Инде нишләр? Ләкин Марсел 2 елдан да, 3 елдан да кайтмады. Хәбәрсез югалган диделәр. Йолдыз ышанмады. Чөнки төшендә ул егетне гел исән итеп күрде. Тирә-ягы ташлы зур чокыр аста тау елгасы ага имеш. Егет шул елга буенда нидер эшләп йөри. Таш җыя. Аларны бер-берсенә өйә, чокырдан чыкмакчы була, тик чыгып өлгерә алмый. Йолдыз уянып китә. Марселнең исән икәнен, тик ни сәбәпледер кайта алмавын кечкенә йөрәге сизә аның. Кечкенә дип, шул кадәр чын һәм зур яратуга сәләтле йөрәкне кечкенә дип әйтергә ярый микән? Ел артыннан еллар үтте. Йолдыз нәкъ Марсел фаразлаганча бик матур кыз булып үсеп җитте. Аккүл мәктәбен тәмамлап, техникумга укырга китте. Марсел яшәгән, ул үскән шәһәргә. Беренче курста укый башлаган көннәрнең берсендә маршрут автобусында егетнең әнисен очратты. Туры килүен әйт, исең китәр. Сония апасы кыздан авыл хәлләрен сораштырганнан соң, кыз өчен иң мөһим булган, тик сорарга гына кыймаган улы язмышын да сөйләп китте. Зур шатлыгыбыз бар бит әле, кызым. Марселебез табылды бит. Ничә еллар куллыкта яткан, күпме эзләдек бит, күпме акча түктек. Ул тау-таш арасыннан ничек табасың? Инде өмет сүнгән иде. Күптән түгел Мәскәүдән хат килеп төште. Тапканнар улыбызны, бик авыр хәлдә булган. Госпитальдә әле дә, инде 2 тапкыр барып кайттык янына. Берәр айдан алып кайтабыз. Акылы зәгыйфләнмәгән, мең шөкер. Аз сүзеннән дә шуны аңладык. Җүнле ризык күрмәгән, эт тормышында яшәгән. Татарлыгы, мөселман баласы булуы гына коткарган үлемнән. Елмаюы качкан балакаемның, дип ана кеше елап җибәрде. Йолдыз бу сүзләрне ишетеп шүт кенә артка аумады. Куллары белән утыргыч аркасын бармаклары зәңгәрләнгәнче кысты. Исән, исән, Марсел исән, дип сулкылтап типте кызның йөрәге. Сония апасы кызны үзләренә кунакка чакырып, адресын биреп, үз тукталышында төшеп калды. Каян белсен ана шушы кызның улын ничә еллар яратып йөрүен, балачагының Марселне уйлап, үсмер чагының Марсел дип янып күйеп үтүен, аның улына була үзен ошатып йөргән егетләрне борып җибәрүен, җавапсыз, яшерен мәхәббәтен бары Марселгә багышлавын каян белсен бу ана. Түзсә дә түзә икән кыз баланың йөрәге.
бер кемгә белгертмәде. Иптәшләренә дә, әнисенә дә, абыйларына да, үзе генә белде, үзе генә түзде. Студент тормышы Йолдызны үз эшенә бөтереп алды. Тулай торактагы күңелле тормыш, экзаменнарга бергәләшеп әзерләнүләр, авылдагы бер төрлелектән шактый аерыла иде. Йолдызның иптәшләре күбәйде. Аны биредә хыялый, күктә йөзүче кызчыкка санамыйлар инде. Күп укыган, һәр нәрсәгә үз карашы, төпле фикере булган, яхшы киңәш бирә белүче дуска кабул итәләр иде. Группадаш егетләрдән дә күп мактау ишетте. Кинога, дискотекага, икәүдән-икәү генә йөрергә паркка чакыручылар да булды. Юк, уянмады кыз күңеле. Яңа мәхәббәт кабынмады. Марсель истән бер генә сәгатькә дә чыкмады, онытылмады. Соня апаларына кунакка барырга ничә җыенды, талпынды, туктап калды. Кайтты микән? Нинди икән? Ни әйтермен? Ул ни әйтер? Дип йөдә бетте. Ниһаять, яңа ел алдыннан түзмәде. Соня апасы биргән адресны учына кысып, чыгып китте. Җәяү барды. Тулай торактан 3 тукталыш ераклыктагы йортны тиз эзләп тапты. Фатирлары 3нче катта икән. Менә ул ишек. Ничә кирип, ничә чыкты икән Марсель бу ишектән? Ул өйдә микән? Ничек кирергә? Ни әйтергә соң? Я Алла. Ах, бу кыюсызлыкны. Кичкенә сумкасыннан көзгесен алып, йөзенә күз төшерде. Салкыннан, дулкынланудан бит очлары кызарып киткән. Зур күзләрен каймалаган сөрмәле керфекләренә кунган кар бөртекләре эреп, чык булып җимелдиләр. Кабарынкы иреннәренә беленер-беленмәс елмаю эленгән, калтыранган бармаклары белән кыңгырау төймәсенә басканда Йолдыз үзен төш күргән күк хис итте. Ишекне Соня апасы ачты. Ой-һай, кем дисәм, кар кызы килгән икән, атасы, улым, каршы алыгыз, кунак бар, дип ягымлы елмаеп кызның аркасыннан сөйде. Хуҗа абзый Йолдызга пәлтәсен салырга булышты, әти-әниләрен сорашты, ничә еллар колхозда бергә эшләдек, бик дус яшәдек, дип аларны яхшы сүз белән искә алды. Бу кызыгыга зал ишекне сөялеп карап торган Марсель кызны әлбәттә танымады. Исәнмесез, авылдаш, дип тыелып кына исәнләште. Үзгәргән, бик үзгәргән, күзләре моңсуланган, битенә нинди ямьсез яра изе уелган. Мин белгән Марсель түгел икән инде бу, дип уйлап өлгерде кыз. Хуҗалар табын кордылар. Йолдыз Соня апасына өстәл әзерләргә булышты. Тыз-быз йөреп торды. Күңелендә кайнаган хисләрдән башы әйләнде. Ник килде? Дөрес эшләдеме? Егет аңа карамый да бит. Бәлки Йолдызның килүе аңа бөтенләй ошамагандыр. Бәлки аның беркемне дә күрәсе килмидер, дигән уйлар узды кызның башыннан. Сөйләшә-сөйләшә бергә чәй эчтеләр. Фотолар карадылар. Марсель турында күбрәк әнисе сөйләде. Көз үк кайткан икән. Инде эшкә дә кергән. Үз һөнәре буенча автослесарь. Эшендә яраталар икән. Әти-әнинең шатлыгы эченә сыймый, бердән-берләр бит. Аның табылуын мөгъҗизага тиңләделәр. Табында алар улларын мактап туя алмадылар. Уялты бетерделәр. Кухняда савыт саба юганда гына Соня апа зарланып алды. Бик каты сугышларда булган балакай, күп яралар алган, әсирлеккә эләккән, аннан качкан, тагын тотканнар, кыллыкта яшәгән, очраклы гына котыла алган. Минем укыган дугаларым Худайга барып ирешкәндер. Мең рәхмәт, улымны кайтарды. Тик холкы бик бозылган шул кызым. Кызып китүчән, төннәрен гел саташа, йоклый алмый, аз сүзлегә әйләнгән. Тулай торакка кадәр кызны озатырга Марсель үзе теләк белдерде. Кыз ни шатланырга, ни кире кагарга белмәде. Юк, аның егеткә карата хисләре үзгәрмәде, күңеле кайтмады. Ул аны элеккечә ярата, тик бу хисләргә тагын берсе өстәлде. Жәлләде кыз егетне. Йөрәге аның өчен сыкрап елады. Бу халәтен ул үзе генә кичерергә, уйларын ялгызы гына рәткә салырга теләгән иде. Гомеремнең яртысы диярлек шушы егет өчен янып үтте. Инде хәзер үзе озатам дигәндә ялгызым каласым килә. Тилерәм бугай инде, дип икеләнде кыз. Кич җылы, әкрен генә кар ява. Шактый вакыт дәшми атладылар. Урам ап-ак,
Баганадан төшкән утта кар җем-җем итә. Кыз кич буена беренче тапкыр Марселнең күзләренә туп-туры карады. Егет елмайды. Бит очында элеккечә чыкырчыклар пәйда булды. Нинди матур кич, диде егет. Шул чак йолдызга әллә ни булды. Шушы яшькәчә бер егеттә кочмаган, үбешеп карамаган кыз Марселне коча, шашып-шашып иреннәреннән, битләрендәге яра эзеннән үбә башлады. Аптырап калган егетне кысып кочаклады. Күпме вакыт үткәнендә туктаусыз егетен үбүче кызга күз ташлап үтүче узгынчыларны да күрмәде ул. Елый-елый, үбә-үбә Марселне гел аптырашта калдырды. Я, тынычлан. Әйдә, әнә тегендә паркта йөреп киләбез. Синең ниндидер кайгың бар ахры. Мин аңлармын, курыкма. Теләсәң сөйлә, дип Марсель кызны җитәкләп алды. Йолдыз ул кичне мәңге үзеннән көтмәгән батырлык эшләде. Үзенең кечкенәдән үк егетне яратуын, гел аны гына уйлап, üzгәләнеп яшәвен, шуңа күрә башкаларга карый да, очраша да алмавын, гел аны көтүен сөйләде. Ниһаять җилкәсеннән тау төшкәндәй тынып, тынычланып калды. Егет кызга уйчан күзләрен төбәп тыңлады да тыңлады. Ни актан, ни карадан ләм-мим сүз дәшмәде. Кулга кул тотышып, тулай торакка кадәр дә сүзсез кайттылар. Йолдыз бүген беренче тапкыр төш күрмичә, уянмыйча йоклады бугай. Әйтерсең, яз буе ургып аккан ташкын елга ярларына кайтты. Бик озак күңелдә йөргән хисләр ниһаять хуҗасына барып ирештеләр. Инде ни булса шул булыр. Бу семестрда соңгы имтиханын тапшырып, уку йортыннан чыгып килүче Йолдыз ишек алдында шул кадәр якын, ягымлы йөзне күреп сөрлегеп китте. Каушаудан кулындагы китап дәфтәрләрен карга төшереп җибәрде. Үзе дә, егет дә аларны җыярга ниятләп җиргә иелделәр. Кабаланып җыйганда бер-берсенә башлары белән килеп бәрелделәр. Йолдыз авырткан маңгаен ышкып көлеп җибәрде. Марсель дә нәкъ элеккечә елмайды. Кызның кулларын учына алды да, аның күптән ишетергә хыялланган сүзләрен кабатлады. Син бик матур, бик матур икәнсең бит, Йолдыз. Sinesiz süyüler medingiz, dağılağın edingiz ediysen emer. Min üzümde dostum dingizde dulkan, dağı dulkan şekiller. Dağlardan dulkın hava yorga, dağlardan ağırdır. Ağır şaklarımı da, dağıl şaklarımı da, barıp yığılırlık yarımı bu. Shaka